Ойларына шумган карчык сизмидә калган. Көн кичкә авышкан иде. Карчык иртәдән бирле тәгам ризык йотмаганына аптырап, "Нишләдең син бүген? Әйдә, ялкауланып ятма, чәй куй, ши пешер", дип плита янына килде. Суыткычтан ул кунактан кайтканны көтүп, әбиләнеп беткән кәбестәне чыгарды. "Моның нәрсәсен пешерәсең инде?" дип карап торды да чүп чиләгенә озатты. Ботка, кайдадыр сылы ярмасы бар кебек иде. Менә айдан артык кунакта йөрү шулай итә, башны бутый. Тукта инде, кибеткә чыгып керсен. Үскән икиясе икән. Кибеткә чыгарга әзерләнгән карчык нигәдер кабат балконга чыкты. Каршы балкондагы карт та чыккан икән, туп-туры аңа карап торганын күреп, әллә нишләп китте. Тиз генә кире кереп, тәрәзә пәрдәсенең шитен күтәреп күзәтә башлады. Әллә йөрәге дөп-дөп типкән карчыкның хәле китте. Булмас, аның Җиһангире 2 метрлы, киң җилкәле иде. Бу бер як иңбашы асылынып төшкән, бер аягы да юк ахры. Хәлсез карчыкның аяк атларлык та хәле калмаган иде. Ул идәнгә чүмәште. Туган якка кайтып җитә алмады Җәмилә. Туачак баласын да саклый алмады. Дошман самолеты утка тотты санитар составны. Бөтен билгеләре булса да, 2 ил арасында яралыларга ут яудырмаска дигән килешүне бозып, яралылар тиелгән составны тармар итеп ташлады. Тирә-як канга батты. Кычкырган, ярдәм сораган тавышлар белән тулды. Җәмилә озата кайткан солдатның кан эчендә үлеп ятканын күреп, кесәсеннән адресы язылган кагазны алды. Туганнарына хәбәр итәсе булыр. Кемнәргәдер ярдәм күрсәтте, яраларын бәйләде. Кайсындыр янган уттан алып чыкты. Баласын гына саклый алмады. Исән калган 2 шәфкать туташы, баш врач Җәмиләгә ярдәм күрсәттеләр. Алар булмаса, кем белә, бәлки үзе дә исән калмас иде. Җәмилә авылга кайтмаска булды. Әнисенә борчылмаска кушып үзенең исәнлеген хәбәр итеп хат язып салды да, 2 атна лазаретта ятып чыккач, туп-туры фронтка китте. Исәбе Җиһангир янына барып кушылу иде. Тик аныңча барып чыкмады. Штабтан хәбәр итүләре буенча аларның батальонын фашистлар тулысынча тармар итеп юкка чыгарганнар. 200 кешедән бер генә кешедә буҗрадан исән имен чыга алмаган. Бу хәбәр Җәмиләне тагын да ярсытты. Елап, күз яше түгеп утыра торган вакыт түгел. Үч алырга кирәк иде. Ул алгы сызыкка җибәрүләрен сорап, берничә тапкыр югарыга мөрәҗәгать итте. Ниһаят, теләген үтәделәр. Күңеле белән Җиһангирын очратуына өметләнеп, сугыш кырындагы һәр яралы янына ашкынып барды Җәмилә. Барды дип, кайда мүкәлләп, кайда шушып. Күңеле юкка ашкынмаган икән. Бер көнне сугышның кызган чагында тирә-яктан пулялар сызгырып үткән кырда туганнан туган Хәбри абысын күреп, Җәмилә үз күзләренә үзе ышанмыйча сөенеченнән кычкырып җибәрде. Сөйләшеп тору, хәл сорашу мөмкин түгел. Сугыш тынып торган арада очрашырга сүз куешып, һәр кайсы үз юлына шуышты. Хәбри абысы аны үзе эзләп тапты. Ни бары 5 минут сөйләштеләр. Шунда да Җәмиләне бәхетле итеп китте ул. "Җәмилә, син нишлисең монда?" "Җиһангир өчен үч алмый торып бер кайда китмим." "Җиһангир үлдеме? Жалко, әле бер атна элек кенә күреп сөйләшкән идек." Җәмилә чәчрәп чыкты. "Ничек бер атна?" Бер атна элек менә синең белән утырган кебек сөйләшеп утырдык." Җәмилә Хәбри абысын кысып кочаклап алды да сикеренә башлады. "Җиһангир исән, минем Җиһангирым исән." Исән, синең өчен борчыла, кайтып җитә алдым икән, хаты юк ди. Мә, яңа адресын язып ал. Миңа калдырып киткән иде, на всякий пожарный случай дип. Бу нәкъ шул случай инде. Җәмиләгә канатлар үсте, тик очрашулар гына насыйп булмады аларга.
Шул сөйләшүдән соң Җәмиләнең тәҗрибәсе зур булуын искә алып, санитар составка баш врач янына ярдәмче итеп билгеләделәр. Бу инде фронттан ерак, тылга таба китү иде. Җиһангир да ерагая, алгы сафның иң алдында дошман белән йөзгә-йөз очрашып йөри. Вакыт табып Җиһангирга берничә хат язып салды. Ул хатларның берсенә дә җавап килмәде. Җәмилә өчен иң куркынычы шушы иде. Үзгәләнеп хат көтте. Кабат фронтка җибәрүләрен сорап кайларга гына язмады. Барысыннан да бер җавап килде. Сез үз урыныгызда кирәк. 44-нең кышында Җәмилә бик нык чирләп китте. Сауга алмаслык чир икәнен аңлагач, аны бөтенләй белмәгән ят шәһәрдә ят кешеләр кулына тапшырып киттеләр. Җәмиләнең гомере кыл өстендә иде. Составка төялгән яралыларның йөри алганнары ихтирам йөзеннән коридор ясап, аны соңгы юлга озаткандай тезелеп озатып калдылар. Прощай, Җәмилә, спасибо вам за все. Вас никто никогда не забудет. Я сам сообщу твоим, дип башврач аның кулын үпте. Шулай да гомерең бетмәсә, үлмисең икән. Озак авырса да Җәмилә дә сауыкты. Бераз йөри башлагач, лазареттагы кара эшләрне башкара, ярлыларга ярдәм итә башлады. Операция ясаганда ярдәм кирәк булса, ул постка да басты. Яралыларны ташый торган машина килсә, йөгереп каршы чыкты. Һәр яралы солдаттан үзенең Җиһангирын эзләде. Ике арада хатлар йөрми дип тормады. Хат артыннан хат юллады. Иң соңгы хатына наш герой, наш Җиһангир погиб героически дигән җавап алгач кына туктады. 45-нең мае җиткән иде. Аннан соң бөек җиңү килде. Җиһангирын исән килеш күрүдән өметен үзмәгән Җәмилә 2 ел лазареттан китмәде. Ул эзләп табар кебек тоелды. Үзенә майор дәрәҗәсе бирелгәнен дә лазаретта ишетте. Ник сөенмисең, майор булдың бит, дип сорадыларыннан. Җиһангирың исән дисәләр генә сөенәчәкмен, дип җавап бирде ул. Бу дөньяның бер генә әйбере дә сөендерми иде аны.